Әллә заман, әллә мин үзгәрдем. Усалландым кебек. Тормышның һәр сынауына карыйм хәзер көлеп. Сыгылмыймын давылда да, канат ныгыган. Үтте инде ул заманнар, абынып йыгылган. Җилләрнең дә каршысына барамын атлап. Яши белмим, җай чыкканча, кемнедер кабатлап. Кеше сүзе кешенеке, минеке түгел. Усалланса да сафлыгын жуймады күңел. Беләм, кемдер тешләгәнгә кемдер теш шүгәр, кемдер җанының карасын чыгарып түгәр һәм сүгәр, ә үзенең гаебен аклар. Соң тамчы сөюен шулай мин диеп таплар. Яши белеп яшәмәгәч, нигә ул яшәү? Сүзләр тансык бу заманда, алтындыр дәшмәү. Әллә заман, әллә мин үзгәрдем.